Әдип әфәнде буаның Энгель сурамында 30 ел яшәй. Кар күп булган елларны көн кинәт җылытса, бакча ишегалларын гына түгел, идән астында су баса ди. Вот здесь Ишегалларын бакчаларны һәрвакыт су баса, быел җирдә туң калын, шуңа да һәр ишегалдында су ярты метрга кадәр күтәрелергә мөмкин дип саныйм. Мондый хәл Татарстанның 20 районына кагыла. 20 райондагы 23 торак пунктны су басу куркынычы яный. Алар арасында 4 бакчачылык ширкәте, 5 күпер һәм 2 юл участогы да бар. Тамчыдан күл җыела дигән сүзләрне язын икенче мәгънәдә аңларга мөмкин. Ягъни карлар эреп су басу куркынычы булган урыннар республикада шактый. Бигрәк тә кышның салкын һәм карлы булуын исәпкә алганда, әлеге мәсьәлә бигрәк тә кискен тора. Республикада көтелмәгән хәлләр килеп чыкмасын өчен бүген әлеге мәсьәләне югары дәрәҗәдә хөкүмәт йортына җыелып фикер алыштылар. Муниципальным районам переходить в режим повышенной готовности уже с сегодняшних дней. Һәр районда су басу куркынычы ачыкланган урыннар өчен җаваплы кешеләр булырга һәм даими контрольдә торырга тиешләр. Высота снежного покрова в среднем по территории республики наконец. Республикада кар катламы февраль ахырында 31% иде, шуңа өстәп, елгаларда боз катламы да калын, язгы ташу кискен булырга шап тора. Һәр районга югары әзерлектә булырга кирәк. Су баскан очракта кичекмәсән гадәттән тыш хәл режимына күчәргә. Торак пунктлар гына түгел, юллар, күперләргә дә куркыныч яный. Әлмәт районындагы бер күпер ташу көчле булган очракта ремонтка ябылырга да мөмкин. Быел Павлодакны су үткәрүне бик зур игътибар белән көтеп торабыз. Шуның өчен 40-тан артык бригада төзелде, 400-дән артык техника әзерләнде, круглосуточный дежурстволар эшләнде, менә шулай итеп әзерләп торабыз. Түбән Кама янындагы дамба ремонтлангач, биредә яшәүчеләр яз килүен тыныч күңел белән көтә. 20 елга якын бу җирләр куркыныч астында булган. Безнең Росводресурсы поддержкасы белән шул дамба төзелде, 2107 метр озынлыгы. Бик зур кирәкле мероприятие дип саныйбыз. Нигдесән без аны халык белән сорашканда да, халык та анда рәхмәтне әйтте. Нигдесән ул безнең бик опасный шул участок иде. Анда безнең мин әйтеп киттем үземнең докладта, что эти завтра анда иләр, анда дачный участоклар, анда детско-оздоровительный лагерьлар бар. Синоптиклар фикеренчә, киләсе елларда сизелерлек җылытачак. Сложатся в ближайшие дни. Температура 2 градустан 7-гә кадәр күтәреләчәк, 28 марттан соң 8 градус җылы булуы көтелә. Бүгенге көндә Татарстанда су биеклеген контрольдә тотучы 35 постта кизү бар. Алар онлайн режимда елгаларда суның тирәнлеген һәм җирнең дымлылыгын тикшереп тора. Илдар Сафиуллин, Мазиятдинов, Яңа Гасыр каналы.